ТАССРның 100 еллыгына багышланган сәхифәбезне дәвам итәбез. Бүген мин сезне Кәшәф Мохтаров шәхсе белән таныштырып узасым килә. 1921 елда ТАССРның сәламәтлек саклау комиссары булып хезмәт иткән Кәшәф Мохтаров Сәхибгәрәй Сәйетгалиев урынына халык комиссарлары советының рәисе итеп сайлана. Яңарыш хөкүмәте җиң сызганып үз эшенә тотына. Тарихи хакыйкатьне торгызу максатыннан Кәшәф Мохтаров Казан тирәсендәге һәм Идел белән Чулман ярларыннан Казан ханлыгы алынгач та күчерелгән татар авылларын торгыза башлый. Казандагы бер мәктәп Гаспралы исемен йөртә башлый. Кабан ярында таш мәчет төзелә. 1921 елның 25 июнендә ТАССРда рәсми рәвештә рус теле белән бер рәттән татар теле дә дәүләт теле буларак игълан ителә. Татар телле учреждениеләрдә эшләр алып баруда кулланыла башлый. Барлык төп законнар, җинаять, граждан, җинаять процессуаль, җир, хезмәт кодекслары татар теленә тәрҗемә ителә. Татарлар катнашкан суд процесслары татар телендә алып барыла. Дин өлкәсендә дә шактый гына иркенлекләр бирелү сәбәпле дини уку йортлары арта. Мөселман руханилары күпмедер дәрәҗәдә бәйсез рәвештә республикадагы дини тормышны үзләре көйли башлыйлар. Әлеге вакыйгалар 1920-1923 еллар аралыгында була. Шушы чорны күпчелек тарихчылар Татарстанның беренче суверенитеты дип тә атай. Ләкин алга таба милли өлкәдәге эшләр тукталу, артка китү башлана. 1923 елда Мәскәүдә милли эшләргә багышланган киңәшмә уза. Бирегә барлык милли республика җитәкчеләре һәм политбюро әгъзалары чакырылы була. Киңәшмәне Сталин уздыра. Авыру сәбәпле киңәшмәдә Ленин катнаша алмый. Әлеге җыелыш вакытында Кәшәф Мохтаров милли республикаларга күбрәк хокуклар бирүне сорый. Ләкин Сталинның җавабы катгый була. Илдә үз сәясәтен урнаштыруны дәвам итә. Сталинның милли сәясәтен хупламаган Кәшәф Мохтаровны 1924 елда ТАССР Халык комиссарлары советы рәисе вазифасыннан алып, РСФСР сәламәтлек саклау халык комиссариатына дәвалау бүлеге мөдире итеп җибәрәләр. 1929 елда ул партиядан чыгарыла. 1937 елның 27 октябрендә НКВД махсус киңәшмәсе эшлек карары белән Карелиядә Сандармохта атып үтерелә.